Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Hadisler okuyubuz, devam edibiz Hamşiratta hadisibiz Piyambarıbız sallallahu aleyhi wa sallam aytti İthnani yuajjiluhuma allahu yuajjiluhuma allahu fi dunya Al-Baghyu wal-Guququl walidain İki kişiye Allah indi bu dünyada jazasını tizlete zolim ya ham ata ana karata edepsiz kuşatı şaka yani bu isim ne uşağı da bu bir korkunç hadis bu iki günah için Allah subhanahu wa ta'ala indi bu dünyada kişiye cazasını cibere hem şulayı zolimlerimiz ete bu dünyada cazasını cibere bu etmi ahirette ana caza kalmıyor şulayı ana ahirette de bu günah için caza mümkün Ләкин Аллаһ инде бу дөньяга аның язасын тизләте. Биринчсе әйттек, кешегә зулмлык кылучы дидек. Кешегә, золимгә, ягъни кешеләргә зулмлык кылучы, бер хақсыз зулмлык кылучы. Шуллай без сизмән башка хадисләрдә оқыдык. Аллаһ зулм кылынган кешенин дуасын пәрдасез кабул кыла. Аллаһ зулм кылынган кешенин дуасын кабул кыла һәм ата-ананың Әнинең балаға қылған дұғасын шылай пайдасыз қабыл қылады әгәр берәр кеше кіші, икенче кешене рәнҗетте икән гынаһыз һәм шул кеше аллаһка дұға кылса аллаһ аның дұғасын қабыл қыла һәм бу хәдисне ишеткәч шулай күп кешеләр уйлый уйлый башлый қарар мин берәр кардәшемә зулмлык кылмадыммы соң ди һәм үзен бу қорқыныч хәдисне ишеткәч үзен

Шулай бу хадискә ләгәсен. Шулай хатын, кыз, иренә, хатын, иренә карата зомлык кыла икән, шулай бу хадискә ләгән. Шулай бу хадискә ләгән. Шуңа күрә кемгә булмасын, гаилә мол, кардаш мол, хәтта мусламан булмаган кешегә дәген зомлык кыларга ярамый, зомны кылдан сакланырга кирәк. Һәм шулай ук саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте, ата анаға карата әдәпсез яғни ата ана хақы үтәмәгән кеше аллах инде бу дөньяда жазасын тезләтә шуңа күрә кем әти әнинең хақын үтәми аллах шулай ук аңа инде бу дөньяда ук жазасын шушы гынаһы өчен тезләтә